Kızım, үйүнү жыштыр. Тузанны суыртырга керек. Мен узак турмам, тиз кайтырмын. Sen yapаңлыгына күрәсем бар. Аннары әбиеңнәргә барыбыз. Ярар, әнием. Соня апага сәлам әйт. Ярар, әйтермен. Ай, тузан суырткыч. Тузан суырткыч, тузан суырткыч. Алло? Әйе, сәлам, Рүзәл. Хәлләрем яхшы. Нишлимме? Үй җыштырам. Әйе, тузан да суыртам, идән дә юам. Тузан сөртәм. Үзең нишлисең соң? Син дә җыштырасыңмы ни? Сездә дә тузан бармы ни? Ярый, көлмим. Армы эшлә. Әйе, тыңлыйм. Юк, бүген булмый. Үй җыштырасым, кер юасым, үтеклисем бар. Кичен әбиләргә барабыз. Ярый, сау бул. Башка вакытта. Идән юасым, үй җыштырасым, кер үтеклисем бар.